إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. O'sha qozonimizni, vatanimizni, dinimizni, millatimizni yoqlab, vafot bo'lgan qahramonlarning o'rinlarini jannatda qilib. O'sha millatimizga dinimizni qaytarib, tilimizni qaytarib Robbim, aralarımıza ülfet, muhabbet, dostluk, tatuluk sal Rabbim. Şu qozonni olganda da Yavuz Ivan'ın askerinde 3'ten biri Tatarlar bula. Bugün de Tatar birbirinin başını açtı Rabbim. O'sha Tatarlarımızga o'sha ko'ngilinde iman bulmagan, ko'ngilinde milletine qarata, dinine qarata, tiline, muhabbetine qarata, muhabbet bulmagan Rabbim milletlerimizin de ko'ngillerine insaf sal Rabbim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Her Tatar kişisi, her Müslüman kişisi o özünün tarihini bilirge tiyiş. Поэтому bizim de 90 vaxtında birinci tapır çıqqan edi. İshaq Hazret marhum bilen şagirdler bilen hazırda her yılda biz mında kilabız, özübüz Qaban artının içinden imamları kilabız, özübüz Kur'an okuyubuz, dua kılabız. Bütün su şehitlerge, bütün su soğuşkan şehit ölgen, bunda ölgen şehitlerge biz Allah'ın ismi bilen Kur'an okuyup onları dua bağışlıyoruz. Bu her Müslüman kişinin, Tatar kişinin обязанности. Süs нәрсе турында бара. Ягъни, мәсәлән, 16 гасырда, 1552 елның 2 октябрында җир шары үзенең орбитасының билгеле бер ноктасында булган. Менә хәзер без шуны төгәл иттереп күчерергә телибез икән. Җир шары быел 2014 елны орбитаның нәкъ шул ноктасына туры килергә тиеш. Һәм менә шул шактый җиңел генә исәпләнеп, төзәтмә бирелә. Һәм плюс 10 көн дип biz аны 12 октябрьгә чыгарабыз. Нишләп төзәтмә 13 көн түгел, 10 көн яки 11 көн яки 9 көн. Бу бик җиңел, бераз мантыйгы булган кеше әз генә уйланып торса да аңлаячак. Календарьның соңаруы нәрсәгә бәйле? Астрономик елның узунлыгын борынгылар бик төгәл билгеләргә теләсәләр дә, нык төгәллек белән билгели алмаганнар. Шуңа күрә әйтик, иске стильдәге ел ул чак кына озынрак булып чыга, реаль астрономик елдан. Һәм бу артык минутлар, еллар, дистәйләр, гасырлар дәвамында җыелып, тәүлекләргә җыелалар. Шулай булгач җиңел аңлашыла. Без вакыт күпме алгарак китә, шул кадәр артык минутлар күбрәк җыелып, төзәтмә дә җыела килә. Телиләр икән 15 үткәрсеннәр, телиләр икән 14 үткәрсеннәр. Мин митингларга һәрбер көнне барырга тырышам. Бу изге эш. Ләкин инде вакыйганы тарихта, тарих китапларында билгеләргә телибез икән, соң чәчрәп китсәк тә ул инде шул көн генә була ала. Бүтән бернинди көн була алмый. Бу бер. Икенчедән, 15 дип килгәндә плюс 13 көн төзәтмә. 13 көн дигән 13 көнлек төзәтмә ул 20 гасырдагы вакыйгаларга туры килә. Ягъни 20 гасырда иске календарь белән яшәп киләбез икән, ул теге реаль вакыйгалардан нидән артка 13 көнгә артка калып киләчәк. Аннары ул 22 гасырда тагын да артка кала. Бу календарь белән, монысын сез бераз кыйнлык аңлый алыгыз ихтимал. Бу иске календарь белән бүгенге көндә яши православ чиркәү. Юлиан календарь белән. Ягъни без 2 октябрьдагы вакыйганы 15 октябрь үткәрәбез икән. Бу нәкъ менә Юлиан календаре белән үткәрү була. Ягъни без үзебезнең шәһид киткән бабаларыбызның рухына дуганы укыйбыз православный календарь буенча. Менә бу тинтәклекне мин инде берничек тә аңлый алмыйм.